безнең яраткан җырчыбыз Илһам Шакировны мин беренче тапкыр безнең авылда концертка килгән иде ул. Үзенең концерты белән, үзенең бригадасы белән, шунда балачакта беренче тапкыр аны тыңлап, аның искиткеч матур тавышына сокланып, һәм аның мин искиткеч бер җырын яратып калдым. Чулпан җыры. Чулпан җырын искиткеч хис иттереп җырлагач, мин инде шуны хәтле яратып шушы җырны. Менә иң яраткан җырларның берсе Чулпан булды. Ул җырны шунда ук мин отып алып, өйгә кайтып, авылда шунда әти-әни, абый-апалар күрмәсен дип, сарайга сыер сараена кереп, шунда җылы җырлый торган идем. Искиткеч үзәкне өзә торган шушы җыр, Наби Дәүли сүзләре, Вадим Усманов музыкасы, мин аны белдем инде Казанга килгәч кенә. Анарысын инде гомер буе мин җырчы буларга хыялланып, Казан музыка училищесына укырга кердем, анарысын консерваториягә. Менә консерваториягә кергәч тә инде анда татар җыры конкурсы үткәрелде. Менә шушы татар җыры конкурсында мин инде җиңеп алдым. Анда инде жюрида Илһам Шакировны үзесе белән сөйләшергә туры килде, чөнки Илһам Шакиров миңа үзе килде. Лидия, синең дә юнәлешең дөрес. Мин анда син сазыңны дигән җырны җырладым. Наби Дәүли сүзләренә татар халык җыры. Син сазыңны җырлаган җырны, чөнки ул аның репертуарында иде Илһам Шакиров. Менә ул әйтә, син ди шушы җырны ди башкачарак ачтың ди, молодец дип әйтте. Миңа инде әлбәттә ул җыр, аның сүзләре минем өчен ул инде май кебек ятты. Анарысы еллар үтте. Инде менә мин инде консерватория бетереп инде зур сәхнәгә бастым. Шунда инде без менә миңа туры килде аның белән бергә бер рәттән шушы зур сәхнәләрдә бергә чыгыш ясарга. 1996 елны шундай зур чара булды спорт сараенда. Анда менә шул вакытны миңа как раз 1996 елда булды ул Татарстанның атказанган артисты исеме бирелде. Аны бөтен нинди җырчы бар, бөтенче җыелганнар иде. Ул зур шундай бер чара булгач, Илһам Шакиров та бар иде, Әлфиязалов да бар иде. Шунда Илһам Шакиров минем янга килде. Тагын Лидия синең иҗатыңны бик хөрмәт итәм, бик яратам, бик шулай сөйләшеп торды. Мин как раз ул вакытны менә минем миңа звание биргәч, миңа исем биргәч, мин инде ул вакытны өстәл әзерләгән булдым. Шушы концерттан соң зур иттереп өстәл әзерләдек. Ул әйтә, менә Лидия, мин сине котларга килдем. Без инде бергәләп шушы концерттан соң бергәләп утырдык. Бөтен артистлар анда бер йөзләп артист бар иде. Барыбызга да матур иттереп, шулай иттереп өстәл әзерләп, барыбыз да ашап, эчеп, матур итеп, шундый искиткеч матур сүзләр әйтеп, тагын да менә шушы Илһам Шакиров миңа әйтеп, аның сүзләре әлдә исендә. Менә Лидия, син ди менә шушы көндә дә безне дә үзеңнең исемең белән дә без сине котлыйбыз дә, синең дә тормышыңда тагын да зур очышлар булсын, тагын да зур күтәрелергә насип булсын дип менә шушыны үзенең фатихасын биреп калды. Әлбәттә инде аннары соңгы вакытларда күп җирләрдә чыгыш ясарга туры килде. Шундый искиткеч югары дәрәҗәдәге җырчы минем өчен инде ул бергә аның белән бер сәхнәдә чыгыш ясау мине үземне шуны хәтле бәхетле хис итәм. Һәм Илһам Шакиров аның искиткеч матур сүзләренә рәхмәт әйтәсем килә, һәм тормышка, үземнең язмышыма рәхмәт әйтәсем килә. Шундый бөек җырчы белән танышуыма.